Adamlar мәктәбендә бик күп талантлы укучылар тупланган. Алар инде безнең сайлап алынган. Алар инде республика күләмендә, шәһәр күләмендә, район күләмендә күбесе урыннар алган, ниндидер уңышлар туплаган. Һәм менә безнең Адымнар мәктәбендә шушы 8нче Е сыйныфы бик яхшы гына нәтиҗәләр күрсәтте бу уку елында. Безнең инде төрле фән олимпиадаларыннан республика җиңүчеләре, Россия күләмендә катнашып призер булган укучылар, шулай ук безнең төрле гамәли фәнни конференцияларда катнашып урын алучылар, шулай ук спорт өлкәсендә, аннан соң инде безнең менә аерым команда булып тупланып, мәсәлән, КВН командасы, Татар КВН командасы, Әйдә шаяртта лигада шулай ук беренче урыннар яулады. Шулай ук инде менә Татар дозорда безнең командабыз беренче урынны алып кайтты 26 команда арасында. Аннан соң инде алар менә төрле флешмобларда, төрле яшьләрнең нәкъ менә 14-15 яшьлек балалар башкара торган барлык татар чараларында актив катнашалар. Һәрберсендә дә без аларны күрергә телибез һәм инде җиңүләренә сөенеп торабыз. Алга таба тагын да без менә шушы фән олимпиадаларында җиңәргә максатлар куябыз. Киләсе ел инде 9нчы сыйныф чыгарылыш сыйныфы. Шуңа күрә күбрәк белем базасын ныгыту максаты куела. Менә быел инде күрдегез Сабантуйда безнең Адымнар бию ансамбле үзенең дебют чыгышы белән тамашачыларны шатландырды. Бу ансамбльдә шулай ук 8нче Е сыйныфы базасында оешты һәм алар инде менә иҗади яктан да, спорт ягыннан да, сөйләм ягыннан да, сәхнәдә ниндидер рольләр башкару ягыннан да, һәммә яктан да үзләрен актив күрсәтәләр. Аларга саулык, сәламәтлек телибез. Аларга инде һичшиксез дә уңышлар телибез һәм менә шушы актив позицияләрен югалтмасалар, бу катлаулы заманда үз урыннарын табарлар дип ышанабыз. Ата-аналарыбыз һәр вакыт ярдәм итеп тора. Без алар белән кулга-кул тотынып эшлибез. Алар безнең киңәшчебез дә, ярдәмчебез дә кирәк вакытта инде алар менә безнең янда шалтыратуга килеп җитәләр һәм менә шушы тандем булганда әти-әни, бала һәм укытучы белән берлектә инде әлбәттә мәктәптәге коллектив шул вакытта менә гүрләр яулау, ниндидер җиңүләргә ирешү мөмкин дип саныйм.